Бұл қадар нешеп ұдақлай екен, нешеп келіп етмейлер екен. Ептерің әдір ме, бабай? Еплер әзір енді олай. Қана, келмейлер ме екен? Ай, ана қадар келеші келі ол? Харғай аулында яшәүселәр төбәктә қаз үстерү менән танылу яулаған. Һәр хужалыкта тиерлек 20-30 баш қаз, өйрәк асрайдар. 30 ел элек каланан авылга күсеп кайтып, туган авылында төпләнгән Фәрур менән Дилара Валитовтарда зур байрам, қаз өмәһе. Хужабикә қаз өмәһенә ингәләрен, килендәрен, күршеләрен сакырган. Күгәрсен уяла, уяларым уяла, күгәрсеннәр гөлгөрләр яшәексә дөньяла. Қаз өмәһе үдәрә аралашыу, күңел асыу, тәҗрибә уртаклашыу байрамыла. Уңган хужабикәләр эш барышында йолага ярашлы төрле ырым юрауларды ла искә төшерде. Кулларыгызды тыгып алыгыз. Әйдәгез әле. Менә шулай тыгалар, шулай. Әйе, бурын шулай айтканнар. Менә улы кешеләрнең гадәтен һездә менә кыз яшьләр утып алып куйыгыз. Эш башлану менән кадил кусылар яшьлектәге йырын һузды. Уен көлке менән эш бик елдан барды. Казларның исәктәрен тазартканса, авыл урамы буйлап йөреп килергә лә өлгердек. Харгай авылы табигатьнең иң матур урында урнашкан. Касандыр бүтүп барган авылдар исемлегенә ингән авылды танырлык та түгел. Безне күрү менән капкаһын киң асып, Нурия Шарипова килеп сыкты. Бик әйбәт авыл. Китә кимәй. Нәгә калага барып киләбез йомыш менән генә. Барды һинең тиҙерәк кире кайтырга кирәк. Авылыбыз бик матур инде. Күңелле түгелме? Юк, күңелһеҙ түгел. Безнең һәр вакыт юк, күңелһеҙ түгел. Әле клуб булмаһа, бөтен халык күбеһе мәсеткә йөрөйҙәр. Мәсеттә осрашабыз. Ял һайын ата-әсәһе янына балалары, ейән-ейәнсәрләре кайта. Авыл шат тавыштарга күмелә. Авылга кайтып, балаларның шатланганын күреп бик шатмын. Ата-әсәләрем өйләрде яңартып, ошонда адна һайын кайтып йөриләр. Әле яшәмәйләр инде, конечно, ел буе. Но адна һайын кайтып, ошонда рәхәтләнеп, баксат үстереп, емеш-еләк үстереп, безгә ярдәм итеп яшәп яталар. Мин бик шатмын. Капкалары асык, өйләре йылы. Мис якмайлар, но электричество булганга, конечно, бик шат бул. Асфальт яңа. Каз өмәһе халыктың бар йолаларына нигезләнеп үткәрелә. Байрам күрергә килгән яшь буынга был бик һәйбәт тәрбияле ул. Алар уңып торсын. Йолаһы шундай атахан, йөгереп йөрөһен, эргәһенән инакабы китмәһен. Бәпкәләре күп булһын, 30-40лап. Хужалар икән һау булһын. Эшкә генә түгел, йыр моңгала бик әвәстәр икән Харгайдар. Тын гына торган авыл гармун моңына, йыр тавыштарына күмелде. Өмәсләр эшкәртеп тазаланган казларны көйәнтәләргә илде. Авылдаштары Таһир Усмановтың гармунына кушылып, йырлай-йырлай Рәүдәк елгаһына юлланды. Был йоланың иң матур, иң сагу өлеше. Урам буйлап узау, йолаларга тугры калау, үзара тату, дус яшәүгә ишара. Бына шундай матур, һимер казлар йылды. Өйдә улар йылы-һура тазартылды. Һәм байрамның иң матур мәле килеп итте. Куелган казлар Рәүдәк буена килеп сакалды. Эш беткәс хужалар өмәселәргә иң тоз, һимер казды халып бешерә. Каз итеннән байрам һые әзерләнә. Хужабикә өмәселәргә каз өлештәре тарата. Касандыр авылга килен булып төшкән Дилара Валитова үз тормышынан бик канәгать. Авыл тормышы охшай. Өйрәнеп киттек, башта кыйын, бик кыйын. Адактан авылсыз уже күз алдына да китерә алмыйм. Гортта квартира булса да, без авылда яшәйбез. Иптәшем эш алып бара, аның эшенә куанып, аңа ярдәм итеп, рәхәтләнеп яшәйбез инде. Балаларыбыз гортта 3 балабыз бар, кайтып йөриләр. Аларның шатлыкларына шатланып, воночкалар кайта яйкыны шул бакса үстерәбез, еләк емеш. Матур дип яшәргә тырышабыз инде. Иремде бик яратам. Дус тату яшәйбез. Бер-беребезне ярты һүздән аңлап торабыз. Уга һәр яклап ярдәм итәргә тырышам, ди Хужабикә. Авылдаштарының ихтирамын күптән яулап өлгергән Фәрур Валитов һәр аткан таңды шатланып каршы ала. Безнең авыл давно айнык авыл. Безнең авыл бердәм авыл, спортивный авыл. Бер-бер менән башы матур яшәйләр. Шуның өчен без менә быелгы ел уже
халық менен йылыштык да, йылышып келдик де, давай айнак ауыл конкурсунда катнашайык. Біз бүті ауыл халқы бұл конкурста менен республика масштабында еңіп сыгарууга 100% тем нерек болар, 99% мен уверен. Уйдым итиминден айтам, ауыл халқы тоже шулай ышана. Йорт хуҗаһы киләсәккә булган зур пландары менән бүлешкән арала мәсьәләләр өстәл артына утырды. Өйгә каз итенең тәмле есе таралды. Каны мәһе тамамланды. Эште бетеп, бар халык өстәл артына йыелды. Каны мәһендә катнашкан һәрбер кешегә бына шундай өлештәр бирелде. Хәнә Максутова, Захир Хәсәнов, Ишембай хәбәрләре.